Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Аллаһы Тәгалә адәм баласын җир йөзенә барлыкка китерде, урнаштырды, шул ук вакытта аңа ризык табырга, мал табырга юлларын да өйрәтте. Чыннан да кеше хезмәт итә, кеше һөнәр ала, каядыр бара, хезмәт хакы ала һәм шушы хезмәт хакына барып кирәкле теләгән әйберләрен ала. Шулай итеп кеше мал җыя, таба. Менә хәзерге вакытта без капитализм чорында яшибез. Үзенә күрә капитализм ул капитал, мал, акча белән бәйле. Шуңа күрә хәтта кешеләр акчаны туплаучыларга әйләнделәр. Ягъни капиталистларга әйләнделәр. Акчаны туплау начар әйбер түгел, дин дә моңа каршы түгел. Хәләл юл белән эшләсәң, рәхим ит, эшлә. Ләкин акча туплау, я булмаса шушы акчага мал туплау, ул синең максатың булырга тиеш түгел. Ә менә хәзер күп кенә кешеләр акча туплауны, мал туплауны, я булмаса кибеттән әйберләр алып, өйгә алып кайтып тутыруны үзләренең максатлары итеп куйдылар. Хәтта безгә реклама да әйтә, сезгә бу машина кирәк, сезгә бу видеомагнитофон кирәк, сезгә бу фотоаппарат кирәк. Сезнеке бар бит инде, эшли бит. Ләкин син, ә, миңа кирәк икән шул дип барып, яңасын алып кайтасың. Акчаң юк икән, кредит аласың. Менә шушы мал җыям дип, яңа әйбер алам дип, күпме кеше кредитка кереп батты хәзер. Инде Аллаһы Тәгалә шундый бер хикмәтле бер юл күрсәтә. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр Аллаһы Тәгалә берәр кешене түбәнсетәсе килсә ди, ул кеше мәгънәсез рәвештә акчасын тота башлый ди. Ягъни акчасы бар аның, ә ул кирәкмәгән әйберләр ала башлый. Әйтик, бер туктаусыз мебель алыштыра, бер туктаусыз машина алыштыра, үзенә дә кирәк булмаган биек-биек йортлар сала башлый, я булмаса затлы-затлы киемнәр ала, кия дә алмый үзе. Өендә ниндидер заказ белән генә кайтарта махсус билгеле бер китаплар, я булмаса заказ белән генә кайтарта башка шундый кыйммәтле әйберләрне, ә ахыр чиктә боларның берсен дә кулланмыйча кала. Безнең өебездә яткан әйбернең күпмесен кулланабыз? Үзегезне искә төшерегез әле. Бит ашар өчен бер кашык, бер тәлинкә җитә. Йоклар өчен бер карават җитә. Өйгә кереп ятыр өчен 2 квадрат метр җир җитә. Ә без зуррак, күбрәк булсын дибез. Менә шулай итеп, без, мөхтәрәм кардәшләр, мал җыючыга гына әйләнмибез микән? Бу дөньябызда тормышыбызның мәгънәсен шушы малны туплап, я үзебезнең якын тирәбезне маллар белән иючеләргә әйләнмибез микән? Үзебезгә сорап куйыйк әле шушыны. Һәм әгәр дә әйләнеп карасак, шундый малларыбыз күп булса, әй, тормышым бит минем рухи кыйммәтләргә, дөньяның матурлыгын, яктылыгын, гаиләнең кыйммәтен, я булмаса дуслыкның кадерен белүгә нигезләнгән булырга тиеш дип, яңадан үзебезнең эчке халәтләребезне яңартсак иде. Вәссәламү галәйкүм вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһ.